Сәлам, дуслар! Тапшыруыбызның беренче өлешен Ерак Нефтегорск шәһәренә котлау сәламен юллаудан башларбыз. Зур Черкли авылында туып үскән милләттәшебез Нугайбеков Үмәр Камил улы бүген матур гомер бәйрәмен, тантаналы туган көнен каршылый. Аны ихластан котлап, үзләренең иң җылы теләкләрен беренчеләрдән булып, әнисе Әминә Рафатовна, әтисе Камил Харисович, тормыш иптәше Марина, балалары Алина һәм Ислам безнең тапшыру аркылы җиткерәләр. Адам баласы улыгайып гаилә кора, аннары мәхәббәт җимешләре булып балалар тудыра башлый. Без дә шулай эшләп, бәхетебезгә нәсел дәвамчыбыз, картлык көнебездә ышанычыбыз, таянычыбыз булган улыбыз Үмәрне тудырдык. Ел сайын бер үк вакытта туган көн дигән бәйрәм килә. Шатлыклы да ул, шул ук вакытта күңелләрдә әллә ничек моңсу хисләр уята торган бәйрәмдә. Балабызның күптән инде үз гаиләсе. Киленебез Марина, без әти-әнисенә шөкер, дөрес тәрбияләгән балабыз өчен гел рәхмәтләр генә укый. Инде ата-ана өчен иң олуг бүләк ул шул рәхмәтләрне ишетү. Дөрес тәрбияләгән бала ике дөнья бәхете диләр. Амин, Раббым, безгә дә шушы бәхетне татырга язсын. Үмәр белән Маринабыз безгә ике сөеп туймаслык оныкларда бүләк иттеләр. Алина белән Исламыбыз йөрәгебезне җылыта ала торган оныклар. Кызганыч, бераз туган авылдан ераграк яшәгәнгә күрә, күрешүләр еш булмый. Ләкин һәр күрешү үзенә бер бәйрәм. Без аларны гел сагынып каршы алып, хәер-фатихабыз астында озатып калабыз. Улыбыз динебезне куәтләүче бала булып үсте. Туры юлдан барып, гел садакаларын биреп яши. Бер үк Аллам хәерле аңыннан, иманыннан һәм саулыгыннан гына аермасын иде. Сөекле улыбыз, ирем, әтикайыбыз, котлап туган көнең белән, назлысы бигрәк килә. Ел сайын гомер кәсәсе тойдырмый гына шилә. Вакыт чаба атлар сыман, тукталып булмый һич тә. Карыйсың кояш уянган, күрәсең төшкән кичкә. Котлы булсын якыныбыз гомереңнең бәйрәме. Кабул ит ихлас күңелдән бездән теләк бәйләме. Теләгебез бәйләмендә олы шатлык, нык саулык, җитәрлек кенә булсын ул бу дөньясында байлык. Иң зур байлык без якыннар гел янәшәңдә булыйк. Кирәк чакта һәр вакытта гел ярдәм кулы сузык. Кадерле Үмәр Камилович, тормыш иптәшегез, балаларыгыз һәм әти-әниегез сезне үзләренең йөрәк түрләрендә урнашкан иң олы почмагында йөртәләр. Шушы кадер-хөрмәтне сиздереп, бүләккә җыр да юллыйлар. Кабул итеп алыгыз. Şalın məktəbə xətərli mən seyəngənin dişlilərgə dəftərdə Ulın diyəm qarurlanam sində minəm kiləşək Ulın diyəm bəxət dilim şadlıq bulsun güreşək Ulın
шатлык булсын күрешек. Улым дием горурланам, синдә минем киләчәк. Улым дием бәхет телим, шатлык булсын күрешек. Шатлык булсын күрешек, синдә минем киләчәк. Нугайбеков Өмәр Камилевичны матур туган көне белән чын күңелдән шулай ук апасы Галия, тормыш иптәше Марат, племяннигы Али, племянницасы Алия, энесе Усман, тормыш иптәше Наташа, племянницасы Мәдинә һәм Кристина, Булатовлар һәм Курамшиннар гаиләләре ихластан котлыйлар. Бездән дә бәхетлерәк кешеләр бу дөньяда юктыр дибез без. Өчәү бергә үсеп, ике малай һәм бер кыз гомер барышында нык терәк булып яшибез без. Әти-әниемә безне шулай бер-беребезгә бүләк иткәннәре өчен олы рәхмәт әйтәбез. Белмим әле, ни эшләгән булыр идек икән әгәр без бер-беребездә булмасак. Мин бер кыз буларак гаиләдә әйтә алам. Абый-иниләрем дә бик матур хылыклы ир-атлар. Алар икесе дә бик тырыш. Гаиләләрендә кадерле ир дә, газиз әти дә булып торалар. Без Өмәргә чын күңелдән бәхет телисебез килә. Гел уңышлар гына аны юлларында көтсен. Һәр вакыт күк йөзләре аяз булсын. Яннарында дошманнар йөрмәсен. Гаиләңдә Өмәребез тынычлык, бәрәкәт, мәхәббәт тантана итсен. Гомере буе шушылай кардәшлек кадерен белеп, ешрак әти-әниебез янына кайтып, күрешеп гомер итик. Чөнки җырда җырланганча, җир астыннан юллар булмаячак инде. Күпме генә анысын эзләсәк тә. Бер туган абыем, энем, җитте синең бәйрәмнәр. Шушы көндә бүләк итәм олы теләк бәйләмнәр. Беренчедән рәхмәт сезгә, гел янымда булганга. Бер кайчан гаеп эзләми, гел мине аңлаганга. Минем өчен сез иң якын, иң хөрмәтле кешеләр. Белмим, бу дөньяда икән тугансызлар нишлиләр. Шөкер Раббым, сез бар миндә. Туя алмыйм шатланып. Бүген менә бәйрәмеңдә йөри мин канатланып. Котлы булсын, матур булсын синең туган көннәрең. Бездән бүләккә матур җыр кабул иткән мәлләрең. Кадерле Өмәр Камилевич, бер туган апа-инегез гаиләләре белән юллаган теләкләргә без дә кушылабыз һәм матур җыр бары сезгә юллыйбыз. Бәйрәмнәр җитсә табын түренә, чакырып һәр чак кунак итәсең. Туганым диеп, арканнан сөеп, әнкәем кебек сөеп үтәсең. Кайгыда бергә, шатлыкта бергә, туганым синсез торамыйм бердә. Җан тартмаса кан тарта дип әнкәем юкка әйтмәгән безгә. Кайгыда бергә, шатлыкта бергә, туганым синсез торамыйм бердә. Җан тартмаса кан тарта дип әнкәем юкка әйтмәгән безгә. Узак күрмәсәм, хәлең белмәсәм, юксынып көеп үзең киләсең. Гапләшеп икәү бер чәй эчсәк тә, йокылар татлы була диясең. Кайгыда бергә, шатлыкта бергә, туганым синсез торамыйм бердә. Җан тартмаса кан тарта дип әнкәем юкка әйтмәгән безгә. Кайгыда бергә, шатлыкта бергә, туганым синсез торамыйм бердә. Җан тартмаса кан тарта дип әнкәем юкка әйтмәгән безгә.
Күрсәмдә серләрем сыя, туганым минем, мең рәхмәт сиңа. Гафу ит әгәр моңсу чагында, юатыр сүзләр тапмасам сиңа. Кайгыда бергә, шатлыкта бергә, туганым синсез торамыйм бердә. Жан тартмаса кан тарта дип әнкәем юкка, әйтмәгән безгә. Кайгыда бергә, шатлыкта бергә, туганым синсез торамыйм бердә. Жан тартмаса кан тарта дип әнкәем юкка, әйтмәгән безгә. Кайгыда бергә, шатлыкта бергә, туганым синсез торамыйм бердә. Жан тартмаса кан тарта дип әнкәем юкка, әйтмәгән безгә. Кайгыда бергә, шатлыкта бергә, туганым синсез торамыйм бердә. Жан тартмаса кан тарта дип әнкәем юкка, әйтмәгән безгә. Кайгыда бергә, шатлыкта бергә, туганым синсез торамыйм бердә. Жан тартмаса кан тарта дип әнкәем юкка, әйтмәгән безгә. Жан тартмаса кан